Сызлып таңнар аткан чакта, кошлар сайрый яшел тирәктә. Кош моңнары сихри көчләр бирә, саклана бит минем йөрәктә. Сихри көчләр миңа канат куя, җилкендерә күңел пәрдәсен. Сабакташлар, сезне сагындыра, күрешербез бәлки җәй саен. Быел тагы очрашырбыз диеп, хәбәр салды классташларым. Корбан тауга менеп дуслар белән яңгыратырмын бәлки җырларым. Җыр биюгә оста кызларыбыз, егетләр дә бердә калышмый, очрашулар булып торсын шулай, кайтыгыз сез бездән калышмый. Өмет белән яши классташлар, Ходай бирсен безгә исәнлек. Җәй көннәре хәзер килеп җитә, җир шарында булсын именлек.